Хәйрле иртә, егетләр һәм кызлар. Бүгенге тапшыруда сезне Башкортстанда урнашкан татар авыллары буйлап булган сәфәребезнең икенче көне көтә. Без хәзер Туймазы районы белән Шоран районы шигендә басып торабыз. Шоран районына аяк басабыз. Аның турында инде кыскача гына әйтеп узам. Ул яшь районнар рәтендә 35 елда, 1935 елда Чакмагыш, Бакалы һәм Туймазы районнарыннан аерылып чыккан аның җирләре. Шул барыбер дә бер җирлек, бер тарих, уртак тарих дигән фикер белән без бүген Шалмалы авыл җирлегенә кергән 3 татар авылы турында сөйләшәчәкбез. Киттек. Сәфәребездә беренче тукталыш Шоран районының көньяк-көнбатышында урнашкан Шалмалы авылы үзе. Әлеге авыл җирләренә ясаклы татарларның килеп утыруы турындагы рәсми документлар 1730 елның 22 декабренә карый. Шунысы кызык, ул чор килешүендә Шалмалы гына түгел, Дүрмән һәм Юмадыбаш авыллары да искә алына. Менә шушы безнең ерак бабаларыбыз, Шалмалы авылының ерак бабалары дип әйтәбез инде. Татарлар Казан арты авылларының берсеннән киялеп ерак юлга чыгалар. Атлар килә. Олы юлда шаң кала. Якты тормыш, бәхет эзләп татарлар китеп бара. Менә шушындай үзләренең татар булуларын, үзләренең динен, үзләренең гырыф-гадәтләрен, йолаларын татар дигән халыкны югалтмас өчен дип, алар үзләренең гомер иткән җирләреннән ерак юлларга чыгып китәләр. Ерак бабаларыбыз менә шушы урынга килеп җитеп, бу җирләрнең табигатен белән сокланалар. Якында гына Мусулы елга агып ята, чылтырап аккан чишмәләр, ягында күлләр күренә. Иң мөһиме уңдырышлы туфрак. Һәм бабаларыбыз шушы урында бисмилла итеп беренче казыкны кагалар. Риваятләргә караганда, авылның беренче исеме Яркәй булган дип тә сөйлиләр. Имеш, Шалмалының хәзерге урынына Яркәй исемле кеше килеп утырып, 12 улына йортлар салган диләр. Архив документларында 9 улы булган Яркәй исемле кеше чыннан да очрый, әмма ул 18 гасырда яшәгән. Ә Шалмалы тарихы 17 гасырдан ук башлана. Шалмалы авылының тарихы 1692 елдан башланып киткән дип исәпләнелә. Нәкъ менә шул чордан ул документларда күренә башлый инде. Бу нигез салынган вакытта шул булган дигән сүз түгел. 1695 елда бирегә җирләр алып типтәрләр килеп урнаша. Шуннан инде күп тә үтми 1730 елларда бирегә шулай ук күчеп килүчеләр була, шулай ук җир алып килүчеләр була. Алар инде ясаклы татарлар дип кергәннәр документларга. Һәм менә нәкъ шул чорлардан башлана авылның үсә дигән вакыты һәм биредә халык саны бик тиз арта башлый. Мисал өчен дип кенә әйтәм, инде 1795 елда ук биредә 25 хуҗалык була. Ул 25 хуҗалыкта 190 кеше яши. Ә менә 1865 елда инде хуҗалыклар саны бермә-бер арта, бермә-бер генә түгел, анда инде 114 хуҗалык һәм шул 114 хуҗалыкта 659 кеше яшәгәне билгеле. Бу бер төрле тарихи мәгълүмат аңлар өчен авылның башлангыч саннарын дип әйтик, аның төрле чорындагы нечкәлекләренә шушы авылның тарихын өйрәнүче, төбәк тарихын яратучы шәхесләр белән фикер алышырбыз.
Авылның исемнәре темасын дәвам итеп, халык телендә аның тегермәнле авыл дип аталганын да әйтеп узарга кирәк. 1870 елгы мәгълүмат буенча, Чалмалының 2 су тегермәне булганы билгеле. Авылның ул чоры гомумән хәлле тормышлы буларак күзаллана. 114 хуҗалыклы Чалмалыда 140 умарта булганы теркәлгән. Авылның мәчете дә шул чорда телгә алынган. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Менә Шалмалы авылында иң әлбәттә мәчет элек-электән булган, әмма ләкин үзегез беләсез 38 елны аның манарасы киселеп, ул 38 елдан соң манарасы киселгән иштән клуб булып кала. Ул клубны әле мин беләм, бик зур клуб ул, бөтен авыл халкы сыядыр янда. Менә шушы бөтен авыл халкы битенә шуны күз алдына китерсәк, бөтен авыл халкы иманлы булып шушы мәчеткә йөргән. Инде шушы 38 елдан бирле бит авылда теге гел дин бетте дип булмый, чөнки исем кушулар, никах укулар барадыр иде барыбер. Әз булса да Коръән укыталары, бәйрәмнәрдә дә шунда читкә барып, зиратка барып, кайдадыр шунда бәйрәмнәрдә дә үткәрәләр иде, я берәр кешенең өендә үткәрәләр, шулай дин бөтенләй бетмәде. Шөкер, бүгенге көндә авылда өр-яңа мәчет җиткерелеп, ул элекке урынында тормаса да, хәзерге авылның уртасында урнашкан. Мәдәният йорты да, мәктәбе дә шушында. Форсаттан файдаланып, мәктәпкә юл тотабыз. Шунысын ассызыклыйбыз, без бирегә җитешсезлек эзләргә яки гаеп табырга түгел, чыннан да авыл халкының яшәешенә төшенү максаты белән килдек. Әледән-әле авыл халкы белән мәктәп укучылары төрле бәйрәм чаралар үткәрәләр. Мәсәлән, Сабантуй, Әниләр көне, Өлкәннәр көне, Нордуган һәм башкалар. Теле барның иле бар. Киләчәктә дә мәктәбебездә балалар ана телен өйрәнер, туган илгә кирәкле кешеләр булып үсерләр дип ышанабыз. Сез тәрбия эшләре буенча урынбасар буларак, сезнең белеш буенча сорау, мәктәптәге чаралар күбесенчә нинди телдә уздырыла? Кайсы тел кулайрак эшләр өчен әлеге мәктәптә? Монда теге бизәкләрсез ничек бар? Ата-аналар килгән очракта, әби бабайларны чакырган очракта без әлбәттә татарча мероприятиеләрне алып барабыз. Үзебез менә осенний бал дибез бит инде. Андый бәйрәмнәрне инде бала-чагалар белән, балалар белән үлчәү үткәреп алабыз. Башкорт телен куллану чараларда яки дәрестән тыш чараларда ул ничек куелган? Ул ничек бүленә дип әйтү мәктәпнең эчке тормышында? Башкортстан Республикасының дәүләт теле буларак без инде башкорт бәйрәмнәрен башкорт телендә үткәрергә тырышабыз. Гөлсинә Шәрпиянова безнең балаларны әйбәтләп өйрәтеп, матур итеп чыгыш ясыйлар башкорт телендә. Гөлсинә ханым безнең өчен аеруча матур үрнәк булды. Без килгән көннәрдә вакытлыча гына булса да, Чалмалы мәктәбендә татар телен укыту да, башкорт телен укыту да аңа йөкләнгән иде. Гомумән, биредә яшәүче халык өчен татар-башкорт мәсьәләсе без төрле чыганаклардан, радикаль карашлы әфәнделәрдән ишетергә күнеккән кебек үк кискен тормый. Башкорт теленең яңгырашын аңлар өчен мин хәзер сезгә бирәчәк сорауга башкорт телендә җавап бирсәгез әйбәт булыр иде. Ярый. Сезнең туган телегез нинди тел? Башкорт телеме ул юкмы? Башкорт телен ничек үзләштердегез? Ничек өйрәндегез? Әллә кичкенәдән белгән телме? Мин ошо мәктәптә укыным, ошо авылда туып үстем. Башкорт телен мин бәләкәйдән үк әдәби китаптар укып, бик яратып укып үстем. Аннан һуң инде мин Башкорт дәүләт педагогия институтында укыным һәм башкорт теле бүлеген тамамланым. Авылда башкортча сөйләшкән, белгән, аңлаган, җиренә җиткереп сөйләшкән дип әйтим инде. Андый кешеләр бармы тагын? Бар. Башкорт бездә инде күсеп килгән башкортлар бик күп. Уларның балалары безнең мәктәптә укыйлар. Улар бик яхшы башкорт телендә сөйләшәләр.
Татарлашкан башкортлар яки башкортлашкан татарлар дип әйтеп буламы берәр ничек? Аермасы юк бит инде, аңлашып сөйләшәбез бер-беребезне. Кайсы якка күчеп бетә авылда яши башлагач? Ну, авылда яшәгән без бит инде ике телдә бер итәбез, шуңа күрә инде тарихтан өйрәнгәнсә инде килеп инде һез башкорт авылдары дип әйткән кешеләр дә бар, шуңа күрә без инде уны башкорт авылы тиебрәк тә кулланабыз. Һәм инде менә татар телендә сөйләшкән балалар булгастан инде һезнең ана теле татар теле була дип без уны татар авылы дип тә йөртәбез. Ана телләре татар теле, дәүләт телләре башкорт һәм рус телләре. Тарихи ватаннары хәзерге Татарстан, туган җирләре Башкортстан. Биредә яшәүче милләттәшләребезнең бүгенгесе чынбарлыгы менә шундый. Аларга татарның да, башкортның да мәдәнияте бер тигез ачык һәм кадерле. Тик менә яшь буынның гына бүгенгесе бераз аерылып тора кебек. Анысы турында аерым сөйләшербез. Сәфәребезнең чираттагы тукталышы Дүрмән дип атала торган авыл. Аңлыйм, безнең әле моңа кадәр бу кадәрле кызыклы, яңгырашлы, исемле авылларны бер тәүлек эчендә күргәнебез юк иде. Барысы рәттән шулай туры килеп бара. Авыл исеме турында без соңрак сөйләшербез. Ни өчен шулай дип аталган һәм аның мәгънәсе нәрсәдә икәнлеген ачыкларга тырышырбыз. Авылның тарихына киләбез икән, рәсми рәвештә әлегә 1692 елдан билгеле дип әйтик, нигез салынган дигән сүз түгел бу. Документларда нәкъ менә 1692 елдан башлап бу авыл буларак телгә алына инде. Ләкин бу әлегә дип ассызыклап әйтелә торган датасы, чөнки авылның нәселләре, шәҗәрәләре буенча гына карасак та, әлегә авылның һәм инде риваятлар буенча да әлегә авылның күпкә борынгырак икәнлеге шамалана, ләкин документы табылмаган, архивларда әле ул документлар чыкмаган. Дәлилле тарихка бик зур игътибар бирәләр биредә, чөнки Башкортстандагы татар авылы дигән исемне йөртер өчен һәм аны бөтен тарихчыларга игътибар белән бу теманы өйрәнүче, төбәк тарихын өйрәнүчеләргә исбатлап торыр өчен син бер кайчан да тарихи китапны язсаң да, анда әкият белән, үз фикерем белән тутыра алмыйсың. Бу бик тикшерелә торган, зур игътибар бирелә торган тема, шуңа күрә Раил абый Мусин белән без бүген сөйләшәчәкбез. Ул Дүрмән тарих сәхифәләре дигән менә шушындый китапның авторы һәм биредә, ни өчен ул шундый калын, биредә бөтен ревизский сказкаларның, бөтен переписләрнең, ревизияләрнең барысының да мәгълүматлары бирелгән һәм иң мөһиме шушы китап буенча авыл халкы, якын тирәдәге авыллар халкы үзләренең шәҗәрәләрен төзерлек, нәселләрен өйрәнерлек мәгълүматны алалар. Бу теге авылны мактап, шул гомердән бирле яшисен авыл дип язылган китап түгел, бу чын мәгънәсендә фәнни китап. Нигез салынган елы булмаса да, авылга ясаклы татарларның килеп утыруы төгәл елы һәм исемнәре белән билгеле. Беренче дулкын 1782 елның 15 мартында, ә икенче дулкын 15 майда кул куелган килешү нигезендә төпләнә. Шулай итеп, 1795 елга Дүрмәндә 17 хуҗалык ясаклы татар яши. Бу авылның, Дүрмән авылының кайчан барлыкка килүе әле ачыкланмаган. Әмма ләкин 1692 елда бу авылда халык яшәгән. 1692 Шалмалы авылы 1692 елда барлыкка килгән. Шалмалы авылына керткәндә, припущенникларны керткәндә Дүрмәннән шахид булган. Димәк, ул вакытта Дүрмән яшәгән. Шахидләр нәрсәгә кирәк булган? Шахид договорлашып керткәндә, шахидләр тирә-як авыллардан шахидларны җыялар. Менә анда бит границаларны теге билгелиләр. Шунда шахидлар бүтән авыллар әйтергә тиеш, арасларга тиеш. Әйе, шунда граница бар, без риза шуңа. Теге җир мәсьәләсе килеп чыкмасын өчен. Шул шахидлар арасында Дүрмәннән дә булган бер кеше, шулай булгач, Дүрмән авылы 1692 елга чаклы барлыкка килгән. Шалмалга караганда Дүрмән авылы зуррак. Ә менә татарларга килгәндә инде, татарлар монда килгәннәр 1782 елны договорлашып, мондагы припущенник булып килеп кергәннәр. Припущенник ул типтәр дигән сүз бит. Юк, припущенниклар, алар шундый сословие читтән килгәннәр дә договор төзеп, мондагы җир хуҗаларыннан җир сорап алып, шуннан соң анда инде бөтен шартлары языла, күпме түләргә җылына аларга, җир хуҗаларына. Мисал өчен, мондагы Дүрмәнгә килгән татарлар 10 тиен җылына түләгәннәр йорт башына. Шундый шарт белән килеп монда утырганнар. 15 гаилә килә монда.
Кукмар аягыннан. Бүтін тормышыңны калдырып чыгып китеп, җир алып яңадан тормыш башлауның ни икәнен күз алдына китерүдә авыр. Шуңа да бирегә тәвәккәл кешеләр килгән. Холык үзен гел сиздереп тора шул. Мәсәлән, Дүрмән авылы тарихында 19 гасыр ахырында яшәгән Зәлифә исемле хатын язмышы сакланган. Ире вафат булгач, 5 малае белән тол калган Зәлифә улларын үстереп кенә калмый, эшмәкәрлеккә кереп китеп, акча туплап, аларның 5-сенә 5 йорт җиткерә. Иң кызыгы, ул йортлар нигезләре бүгенге көндә дә билгеле. Бәләкәйдән белеп үстек инде, что шушы ниләр без туганнар бер төп кешедән, төп диндән чыккан, бабабыздан чыккан. Хәзерге заманга чаклы шулай белеп яшәдек, безгә сөйләп килделәр инде, карт әниләр, әниләр сөйләп килделәр. Безгә һәрвакыт аңлатып килделәр, онытмадык аны. Шуннан әлеге вакытта да без беләбез, кемнәр шулай бөтенебез дә исән, сау булган кешеләр беләбез инде. Әлеге вакытта да менә өйләр арасында безнең бер-ике капкалар бар. Менә бер-беребез белән йөрергә, урам аша йөрмәскә, турыдан даже менә шулай турыдан турыга 5 үй арасында басында да бар. Менә шулай без бергә тату яшәйбез. Тарих кабатлана димичә ни дисең? Шул Зәлифә карчык нәселе дәвамчылары бүгенге көндә нәкъ ерак әбиләре кебек яңа йортларга нигез булырдай җирләр бүлеп йөриләр. Үз балаларына түгел, авылга, авыл яшәсенгә. Бу сезнең басуга терәлеп торган бу йортлар кемнең йортлары булган? Бу йортлар бу жаңа урам салына монда. Без инде менә шу басудан бүлеп бердек халык соравы буенча. Монда без 40 гектарла 41 гектар жер бүлеп бердек шу басудан. 120 жаңа йорт төзү өчен участоклар алдылар. Астынан яшьләр. Бу Шалмалаудан Дүрмәнгә. Шалмалдан Дүрмән белән Ойка авыл кушыла безнең хәзер. Бу инде безнең инде газ да булачак алда берсе, потому что газ рядом уже электричество кергән. И безнең шуңа әйтәсем килә, шу нидә инде шу ике авылларга кушылгач безнең үй авылларында киләчәге бар. Мәктәптә киләчәге бар. Шуның өчен инде минем бөтен менә минем уем, хотя минем инде уже яшем дә бара, но минем уем шу авылны таркатмашы тотарга кирәк миңа. Безнең уже коллективында шулай уйлыйбыз. Шуның өчен бер нәрсәндә шулык фирманы да, хотя инде кешедә кемдер фирмаларында бетерделәр, что безгә файдасы юк, особо без лучше басучылык белән шөгыльләнәбез дип күп хуҗалыклар бетерделәр, но без битермәдек. Кешене тотар өчен, эш булсын өчен. Һәр вакытта да бит менә нәрсәдән авыл. Авыл бетә, башта фирма бетә. Фирма биткәч мәктәп, эш урыны калмай мәктәп бетә. Мәктәп биткәч авыл бетә. Менә шундый ул закон, какой-то неписанный закон, ул язылмаган закон шулай. Бара. Шуның өчен менә инде бөтен инде шу авылда киләчәге булсын дип шулай тырышып эшләп яшәргән көннәр булды безнең. Синдә серле бу җиһанга ачылганнар күзләрем, синең җылы туфрагыңда калган тәүге эзләрем. Чалмалым, Дүрмәнем, синдә тудым бәхет ишен, үстем суларыңны ишеп, ялан кырларыңны кишеп, хәтеремдә йөргәнем. Шулай итеп, Шалмалы һәм Дүрмән кушылып бара. Уңай күренеш әлбәттә. Бу авылларның тарихлары ук бер-берсенә бәйләнгән. Бүгенгеләре дә уртак. Борчулы сораулары аеруча. Хәер, ул һәрбер татар авылы өчен бер үк сорау инде. Балалар туган телләрен онытмаслармы? Вәгъдә иткәнчә, Шалмалы мәктәбенә кабат әйләнеп кайтабыз. Шагыйрь язучыларыбыз Габдулла Тукай, Абдулла Алиш, Муса Җәлил иҗатларын өйрәнәбез. Дуслар белән татар теле. В смысле? Ну, татар теле.
Рус телен күп очракта кайчан кулланасыз аралашканда? Ну, в общественных местах. Ал каян килә, кемнәр белән сөйләшәсең рус телендә? Ну, иногда әтиәниләр белән, иногда менә, ну, в общем, Дуслардан исемнәрен әйтә аласыңмы? Әйе. Кем исем? Ну, Гениатуллин, Алмаз, Якупова, Гөлшат, Ситикова, Ралина. Русча сөйләшә торган кешеләр. Юк, алар татарча сөйләшәләр. Ну, үзара русча аралашасыз кайвакыт. Ну да, әйе. Ни өчен шулай килеп чыга? Аңлата аласыңмы? Юк. Ни өчен рус теле җайлырак сиңа сөйләшергә? Ну, Это не обвинение. Почему, как ты думаешь, почему русский язык тебе для общения удобнее, даже с татароговорящими или более-менее знающими естественно? Чөнки без мин инде иң беренче рус телендә сөйләшә башладым. Аннан соң 5нче яшьтә мин әзрәк татар телен өйрәнергә башладым. Аннан соң уже 1нче класста әйбәтләр сөйләштем. Син татар телен кайдан ишетә аласың? Менә у тебя потребление информации, я правильно понимаю, у тебя потребление информации, оно на русском языке. Интернет, телевидение, телеграм-каналы, инстаграм и так далее, и так далее. Татарский язык тебе откуда-нибудь извне еще приходит? Мәктәп булды. Башка елда юк. Юк. Бу мәктәптә укучылар арасында, авылдагы башка укучылар арасында син үзеңнең татар телен белү дәрәҗәсен ничегрәк дип саныйсың? Уртача беләсеңме, әйбәт беләсең дип саналасыңмы? Уртача. Синнән яхшырак белүчеләр бар татар телен. Әйе. Ни өчен син уртача беләсең дип уйлыйсың? Бәләкәй чактан ук русча да, татарча да сөйләшәм. Минем карт-инәйләр күбрәк татарча сөйләшәләр. Әнием күбрәк русча сөйләшә. Татарча сөйләшергә берәр төрле мөмкинлек бармы? Син татар телен кулланырга дип әйтим инде. Дуслар белән сөйләшергә. Минем дуслар татарча гына сөйләшәләр. Мондагылар, авылдагылар. Әйе. Тагын кайда дусларың бар? Татарстанда дуслар бармы, юкмы? Татарстанда дуслар бар. Алар да татар телен бик яраталар. Укып бетергәч кайсы юнәлеш буенча барырга уйлыйсың һәм кайсы уку йортына? Казан шәһәрендә укуны дәвам итәсе килгән. Кайсы юнәлештә? Уйламаган идем әле. Ни өчен нәкъ менә Казан шәһәре? Әле юнәлеш сайланмаган, но Казан икәнен беләсең инде. Кешеләр әйбәт. Бу урында Нгамат Набаевның «Татармы-син, башкортмы-син, анда түгел мәсьәлә» дигән шигыре искә төшә. Кызганыч, бүгенге көндә күп кенә төбәкләрдә татар телен куллану гаиләгә һәм өлешчә мәктәпкә генә кайтып кала. Яшәгән, эшләгән, аралашкан мөхитләре, яңа агымнар башка телләрдә булганга, балалар гаепле түгел. Ул мөхитнең үз теле һәм аны белергә кирәк. Хикмәт башкада. Менә шушы Казанга укырга килергә атлыгып торган балаларны мәркәзебез татар мөхите белән каршы алса, аларның мәктәп дәрәҗәсендә генә булса да сакланып килгән ана телләре һичшиксез үсеп китәчәк. Шуның белән бергә татар милләте киләчәге дә ким дигәндә 3 буынга озыная дигән сүз. Дөресен генә әйткәндә, мин бу сүзләрне шушы Башкортстан яклары буенча татар авылларында йөреп араганнан соң бу сезонның ахырында гына әйтермен дип әзерли башлаган идем. Ләкин ни өчендер менә бу тапшыруда шушы 3 авылны йөреп чыкканнан соң күңелгә яңадан килеп төште алар. Без Нижгар ягында йөргән вакытта гомере буе хуҗалык җитәкчесе булып эшләгән, бу татар районын, татар авылын яшәтергә кирәк дип тырышкан бер агайның әйткән сүзләре хәтергә мәңгегә кереп калды. Егетләр, без менә монда урыс авыллары арасында яшәдек, безне гомер буе татарлар дип әйттеләр. Мин үземнең мишәр икәнемне Казанга баргачтан Казан татарларыннан белдем дип әйтте. Нәкъ шундагы кебек, Нижгардагы кебек, биредә дә татар авылларында йөргәндә уянын шанын бергә кушып, егетләр, без Уфага барсак татар дип әйтәләр, Казанга киләбез икән, башкорт дип әйтәләр безгә дигәнне ишеткәч, без максатчан рәвештә Башкортстан татары дигән сүзне кулланудан баш тарттык. Чөнки аның шикелле әйбер булырга тиеш түгел. Кайда гына яшәсә дә, татар ул татар.
аның сөйләме бүтәнчә булырга мөмкин, аның бераз гына гореф-гадәтләре, җырлары аерылырга мөмкин, ләкин без бер-беребезне танып торганда гына татар бит әле син, кардәш бит әле син дип бер-беребезнең күңелен күтәреп торган вакытта гына милләтебез Фәрит әбай әйтмешли, ахыр заманга кадәр көчле милләт булып сакланып кала алачак. Бүгенгә менә шулар, сәфәребезне киләсе чыгарылышларда дәвам итәрбез.